Ассаламу алейкум, кадерле тамашачылар. Бер хадискә бер җавап тапшыруы яна сезгә тәкъдим ителә. Бер вакыт Гайша радиллаһу анха Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва сәлламнән: "Эй Аллаһның илчесе, синең Ухуд сугышында кичергәннәреннән дә кыенрак вакытлар булганы бар идеме?" дип сораган. Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям: "Таифта" дип җавап кайтарган. Бер заман Пәйгамбәребез Мәккәнең гарәп мөшрикләренә каршы торырлык теләктәшлек табар өчен һәм бер аллалык тәгълиматын җиткерер өчен зур өметләр баглап Таиф шәһәренә барган. Таиф Мәккәдән әллә ни еракта урнашмаган. Ләкин җирле халык Пәйгамбәргә каршы кичкенә тәртипсез балаларны котыртып, Аллаһының Рәсүленә таш яңгыры яудырган. Мөхәммәд Пәйгамбәрнең йөзе канга баткан, хәтта кан агып төшеп, аның аяк киемнәрен пычратып бетергән. Шул вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәллям: "Эй Аллаһның илчесе, әгәр теләсәң, бу шәһәрнең халкы юк ителер" дигән тавыш ишеткән. Ләкин Аллаһның Рәсүле: "Юк, киресенчә, бу халыкның таухид кәлимәсен әйтеп, бердән-бер Аллаһыга ышанып, путлардан баш тарткан буын булыр дип өметләнәм" дигән дуга кылган. Пәйгамбәрнең Таифта укылган дугасы да таухид дугасы булган. Ул: "Я Раббым, таухидта яшәргә насыйп ит" дип дуга кылган. Үзен күпме генә мыскылласалар да, җәберләсәләр дә, Пәйгамбәр шәһәр халкына бәддуга кылмаган. Аларга каргыш төшермәгән һәм Аллаһының шәһәр халкын юк итү ниятенә риза булмаган. Чынлыкта исә бу вакыйгадан соң берничә ел үтүгә Аллаһы Тәгаләгә ышанып таухидкә килгән кешеләр дә Таифта яшәгән. Пәйгамбәребез бердән-бер Аллаһыга ышанырга, таухидкә индәгән. Таиф кешеләренең үзенә карата явыз мөнәсәбәттә булса да, алар Пәйгамбәребез битенә таш атсалар да, ул аларга бәддуганы укымаган, каргышын да әйтмәгән. Булар урынына ул шушы кешеләрнең алдагы буыннарында таухид кәлимәсен әйтүчеләр булсын дип дуга кылган. Динебезнең асылында таухид тора. Исламның 3 төп нигезенең берсе таухид турында Ихлас сүрәсендә яхшылап аңлатылган. Әйт, эй Мөхәммәд, ул Аллаһ, һич тиңдәше вә охшашы булмаган ялгыз бер генә Аллаһтыр. Һич нәрсәгә, һич бер мәхлукка ихтияҗы юк, бәлки һәр мәхлукның хаҗәтен үтәүче Аллаһыдыр. Ул һич кемне тудырмады һәм һич кемнән тудырылмады ва һич кем аңа тиң булмады. Әшһәду ан ла илаһа илляллаһ ва әшһәду анна Мухаммадар Расулуллаһ. Шәһадәт кәлимәсен әйтеп, кеше ислам дөньясына кирип китә. Аллаһының бердән-бер булуын, Мөхәммәд Пәйгамбәр аның кулы һәм рәсүле булуын кеше тарафыннан дәлилләве ислам диненең нигезен тәшкил итә. Пәйгамбәребез Аллаһы шәһадәтне әйткән һәм йөрәге белән инанган кешегә тамукны ят итәр дигән. Ул шулай ук безнең өчен бик шатлыклы хәбәр дә җиткергән. Соңгы сүзләре ла илаһа илляллаһ Мухаммадар Расулуллаһ булган кеше җәннәткә керер. Шулай итеп, динебезнең асылы таухид. Ул кешеләрнең дингә ышануларының бер булуны, бердән-бер Аллаһыны кабул итүне, путларга табынудан баш тартуны аңлата. Мәккәне яулап алгач, Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям Кәгъбәдә һәм якын тирәдә булган барлык 360 путны юк иткән. Пәйгамбәребез кешеләрне бердән-бер Аллаһыга, диннең асылына, таухидкә ышанырга өндәгән. Бу вакытта кешеләр Ибраһим пәйгамбәр диненнән, бер аллалыктан бик ерагайган булганнар. Бу чорда җаһилия хөкем сөргән. Гарәпләр күп төрле путларга табынган вакыт. Христианнар Гайса пәйгамбәрне Аллаһының улы дип әйткәннәр һәм Троицага, ягъни 3 аллалыкка ышанганнар. Яһудилар Гызайрны Аллаһ улы дип бер аллалыкка индәгән ла илаһа илляллаһ кәлимәсенә каршы чыкканнар. Кешеләр бу чорда караңгылыкта яшәгән.
Пәйгамбәребезнең кешеләрне бердән-бер Аллаһыга шанырга өндәве яктылыкка чыгарга өндәгән күк. Гарәпләр, мөшрикләр Аллаһы барлыгына ышанганнар. Ләкин шул ук вакытта алар путларны үзләренең сакчылары буларак, Аллаһыга якынаерга ярдәм итүче буларак санаганнар. Шуңа күрә Аллаһы Тәгалә Коръәндә: "И кешеләр, сезнең илаһыгызның тиңдәше юк, бер генә Илаһыдыр. Ул Аллаһ, барча барлыкка рәхимле." Бәкара сүрәсе 163-нче аятта шулай диелә. Аллаһның Рәсүле кешеләргә котылу юлын күрсәткән булып чыга. Таухидны тормышка ашыру зур әһәмияткә ия. Безгә барлык материаль һәм рухи пытлардан котылырга кирәк. Коръәндә әйтелгәнчә, нәфесне Алла итәргә ярамый. Кешеләр кумирларга табынудан сакланырга, заман пытларына табынудан баш тартырга, бары тик Аллаһы Тәгаләгә тулайым буйсынырга тиеш. Алар Аллаһы Тәгаләне генә табыну өчен илаһи итеп күрергә бурычлы. Моның бездә таухид кәлимәсе дә таләп ителә. Ла илаһа илляллаһ, Мөхәммәдур Рәсүлуллаһ. Табынуда мөмин бары тик Аллаһыга хезмәт итүен аңлый. Бары тик сиңа табынам һәм синнән генә ярдәм сорыйм. Ислам юлына бастыр. Аллаһы Тәгалә безгә тәкъвалы кеше булу, таухид юлыннан атлау, бердән-бер Раббыбызга ышану дәрәҗәсен насыйп итсен. Сау булыгыз, кадерле тамашачылар.